Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Исәнмесез. Диварлар сүтелә, яңа төзелеш материаллары кайтарыла. Шәһәрнең йогышлы авырулар хастаханәсендә ремонт эшләре яңартылды. Объектны кайчан тапшыруы планлаштырыла. Фатирларда һәм подъездларда яңгыр яуып үткән кебек, яңа шәһәрнең икенче комплексында яшәүчеләр түбәдән су үтүгә зарлана. Ни өчен коммуналчылар әлеге проблеманы хәл итми? Чаллыда Илдар Юзеев исемендәге әдәби-иҗтимагый премияләр тапшыру тантанасы булды. Зур премияга кемнәр лаеклы булды? Татарстанда яшәүче 35 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның бер яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 31 март көнне Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19420 очрагы теркәлде. Аларның 16322-се терелгән, 146-сы узган тәүлектә. Диварлар сүтелә, яңа төзелеш материаллары кайтарыла. Шәһәрнең йогышлы авырулар хастаханәсендә ремонт эшләре яңартылды. Чаллы мэры Наил Мәхдиев аларны кыска вакыт эчендә башкарырга кушты. Бригадалар юлларсыз эшли. Лилия Гатина объектны кайчан тапшырырга планлаштырганнарын белде. Ремонт эшләре 15 мартта яңартылды. Төзүчеләр бригадасы Б блогында эшләргә керешкән. Моңа коронавирус белән авыручылар саны кимү аркасында ирешелгән. Пациентлар саны берничә тапкырга кимеде. Как раз во время разгара этой пандемии мы не могли запустить строителей. Сами понимаете, что каждый квадратный метр был необходим для того, чтобы можно было поставить койки. Но сейчас при стойком снижении строители вошли, работают. Я думаю, все быстро сделают. Капиталь ремонт үткәрүнең гомуми майданы якынча 6000 квадрат метрда тәшкил итә. Достаточно большой объем работы. Строители взяли на себя обязательство о выполнении данных работ. Сейчас производятся демонтажные работы, замена кровли, замена лифтов также предстоит. Ну и очень много дополнительной работы по модернизации данного корпуса. Әлеге хастаханәнең А, Г, Д блоклары һәм кабул итү бүлмәләре төзекләндерелмәгән кала. Б блогын исә агымдагы елның көзенә тапшыру планлаштырыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кеше һәм урта эшкуарлык милли проекты кысаларында Татарстан эшмәкәрләре барлык ярдәм чаралары буенча консультация ала алалар. Чаллыда 25 меңнән артык эшмәкәр һәм 11 меңгә якын үсмәшгүл кеше бар. Алар ярдәмгә мохтаҗмы? Безнең сюжетта. Руслан Алексеев эшмәкәр, ул 2 елдан артык йөк ташу белән шөгыльләнә. Аны авырлыклар куркытмый, тәҗрибә белән барысы да җайга салыначак ди шәһәрдәшебез. Планнарны тормышка ашырга исә эшкуарлык фонды ярдәм итә. Я получил микрозайм под 6% годовых на сумму 200 тысяч рублей. Приехал, оставил заявку и в течение недели уже получил всю сумму. Для чего вам нужно? Мне для развития своего дела. Взять машину побольше и заниматься грузоперевозками. Микрозайм бүгенге көндә иң актуаль ярдәм чарасы дип белгечләр. Эшмәкәрләр аны еллык 6% ставка белән алырга мөмкиннәр. Суммасы 300 меңнән 5 миллион сумга кадәр җитә ала. Есть микрозайм «Экспортер». Годовая ставка здесь составляет от 1% до 4,5%. И микрозайм для самозанятых. Здесь сумма составляет от 50 тысяч до 500 тысяч рублей. До 200 тысяч рублей можно обойтись без поручителя и без обеспечения. Шулай ук эшмәкәрләр маркетплейсларда теркәлү буенча консультация сорап мөрәҗәгать итә алалар. Булачак тренинглар турында мәгълүмат һәм актуаль сорауларга җаваплар алу мөмкинлеге дә бар. Гөлназ Садриева кием җитештерү һәм сату белән шөгыльләнүче компаниянең коммерция директоры. Аның сүзләренчә, белгечләр һәрвакыт проблемаларны хәл итү юлларын күрсәтә. Без поддержки государственной политики, без какой-то республиканской поддержки очень сложно выживать местному производителю в этом плане. Поэтому любые программы лояльности для местного производителя, программы лояльности, когда мотивируется покупка местных товаров местных производителей, она в поддержку, конечно же, нам. И все, что этого касается, мы только за. Бу елның 3 айында 600-га якын эшмәкәр консультация сорап мөрәҗәгать иткән. Ярдәм сорап экранда күрсәтелгән номер буенча яки шәһәрнең сәүдә сәнәгать палатасына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Лилия Гатина, Диана Малярова, Александр Кощеев, яңалыклар.
Фатирларда һәм подъездларда яңгыр явып үткән кебек, Яңа шәһәрнең икенче комплексында яшәүчеләр әлеге проблеманы нәкъ менә шулай тасвирлай. Сәбәбе түбәдән су үтү. Ни өчен коммуналчылар әлеге проблеманы хәл итми? Хәбәрчебез материалында. Шиләк, тазик һәм чүпрәкләр булар 2-11 йортында яшәүчеләрнең көндәлек беренчел кирәк яракларына әйләнгән. Яхшы ремонт турында уйларга да юк дип сарлана Чаллылылар. Фатирларда дымлы булгач, стеналарда күгәрәк барлыкка килә. Все началось вот как раз 3 года назад. На майских праздниках тоже был потоп очень сильный. Прямо здесь дождем все лило. Мы звонили в аварийную службу и в ЖЭК. Сказали, майские праздники, ждите, пока все закончится. Никто не приехал. 3 дня здесь у нас мы все с тазиками, с ведрами, с тряпками ходили. Мастер говорит, не делайте ремонт, живите в таких условиях. Вот и все. Вот кошмар, не можем жить из-за этого. Вот второй раз потоп. Что делать, не знаю. Вот это вот плесень идет, вот. Зеленая все плесень, не знаю. Это тоже на здоровье влияет. Су үтеше түбән зыян күрүчеләр югары катларда яшәүчеләр генә түгел. Биредә яшәүчеләр сүзләренә караганда, су 2нче катка да барып җиткән һәм түшәмгә зыян салган. 2 раза снимали потолок, сливали воду. И парень, который это все демонтировал, сказал, на 3-й раз уже просто полотно не выдержит. Кайчан шәһәрдәшләребез чүпрәк белән чиләкләр турында онытачак. Әлеге сорау белән без хезмәт күрсәтүче оешмага мөрәҗәгать иттек. Капитальный ремонт кровли планируется в 2022 году. На данный момент из-за перепада температур там образуются небольшие микротрещины. Вот как бы микротрещины мы герметиком все замазываем, то есть непосредственно течь устраняем. Әмма бу усул белән проблеманы хәл итү халыкны канәгатьләндерми. Алар фатир эченә тагын чиләк, тазиклар тезеп яшәргә җыенмый. Шәһәрдәшләребез ярдәм сорап трак инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә ниятли. Айгөл Низамова, Руслан Бикмухаметов, Александр Кощеев, яңалыклар. Чаллыда Илдар Юзеев исемендәге әдәби-иҗтимагый премияләр тапшыру тантанасы булды. Чара энергетик мәдәният сараенда узды. Тантанада Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия рәисе Марат Әхмәтов та катнашты. Быел премия 2020 елда Мәйдан журналында басылып чыккан иң яхшы әсәрләрнең авторларына бирелде. Лауреатларга акчалата премия белән бергә лауреат дипломы һәм Илдар Юзеев медале тапшырылды. Моннан тыш шәһәр кунаклары өчен 2нче гимназия буенча экскурсия да оештырылды. Аларга түгәрәкләр уза торган бүлмәләрне, спортзал һәм мәктәп театрын күрсәттеләр. Миңа бик күңелле булды очрашу. Безнең андагы укытучыларыбыз белән, балалар белән ничек эшләүләре турында, хәтта мәктәпнең үзешчән театры булуы һәм балаларның үзешчән сәләтен үстерү мәсьәләсендә дә бик җанлы коллектив, бик татар җанлы коллектив. Әлбәттә дә хәтта республикабызның бик күп мәктәпләренә, бигрәк тә шәһәр мәктәпләренә биредәге эш үрнәген күрсәтергә таратырга кирәк. Менә алар үрнәгендә булса, киләчәгебез әлбәттә өметле. Бу сезгә җиткерәсе мәгълүматларыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru. Ищите сиделку для близких? Тысячи жителей Татарстана выбирают для своих родителей Центр содействия. Не разрывайтесь между семьей и тяжело больными родителями. Мы поможем, даже в самых сложных ситуациях. Наша работа – забота о ваших близких.